Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli din kardeşler, sizin itibarga Yardım Milli İslam Hayriye Fondu'nun igilikli işleri turunda işlevşi şirattagı video jurnalını taqdim etemiz. Bu ayının tüm vakıgalarından birisi көрмәүчеләргә канат куйган, алга таба яшәргә көч биргән, алар өчен башка дөнья ачкан, йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез проекты буенча оештырылган тернәкләндерү курслары булды. Без әлеге курсларга килгән, язмышларыннан гыйбрәт алырга мөмкин булган шәкертләребез турында сөйләрбез. Мин бу курсларны оештыручыларны, анда белем бирүчеләрне, яңа гына бурын төрткән кышчыкларын ишарга өйрәтүче әнкә кышларга тиңләр идем. Дөнья җимертеп эшләп йөргән, берничә ел элек кенә кояш нурларын күрүдән мәхрүм булган, якыннары аңламаган бик күп кешеләр ярдәм бусагысын атлап керә. Монда белем алгач һәм тернәкләнү узгач, күңел тынычлыгына ирешә. Ağır Ali min kaman bizim de şunda rehabilitasyada Ali kubuğa tutmaş. Öğrenip bitirmeyim. Ali akutnik buldum. Traktorda yeriyim, maşinada yeriyim. Katkılar önemindeki gerçekten biraz da jingileyip gitti mi? Biraz rehabilitasyon buldu mu? Buldu, jingileyip gitti mi? Rahat olup bitti. İdeki atmosfera, bunda ideki yok. Arşu temek ile ideki yok. Kadir de size meşhurta. Rahat mı sizden? Ayı, rahat. Yıklama da rahattırak. Ben de spokойно yıklasın. Ben olayım hani, ben iyi de ay, ne? Tanış yıklamayayım. Ben de meşit dolanğa düşmaydır da olayım. Разнообразие olayım da şimdi gözü görmeyen kişiye ideya tu ağır koydu. Ярдәмдәге курслар якыннары аңламаган кешеләр өчен генә түгел. Әле яшь кенә булуларына карамастан, гомерләрен картлар йортында уздырырга мәҗбүр булган кешеләр өчен дә чын мәгънәсендә гаиләгә әйләнде. Фикердәшләр, дуслар табырга булышты. Анжела белән Фәрит абый ярдәмгә азнакайдан килеп төште. Я чувствую себя комфортно, спокойно. Как сказать, все внимание все мне уделяют. Вот. Я чувствую себя как бы душевно. Я здесь нашла родственные души. Фәрит абый беренче очрашкан көнне бу әле курслар башланып килгән мәлләр генә иде. Ул шундый быек һәм күңелсез иде. Ә курслар башланып берникадәр вакыт узуга, аның күңелләре күтәрелеп, йөзләре нурланып китте. Монда миңа бик рәхәт. Әйтәм бит, мин монда яңа әйберләр өйрәнәм, дуслар табылды минем монда. Яңа аралашу, менә төрле чаралар үтә. Менә музейларга барабыз, театрларга, библиотекага барып кайттык. Шуй менә. Интернетта сез бик чыгып йөрмисездер инде, әйме? Менә монда программа. Монда анда бик чыгып булмый шул. Менә монда сезгә икенче төрле тормыш кебек тоелдымы, Фәрит абый? Әйе, яңа икенче тормыш. Моңа сез белмәгән, әйме? Фәле бәйтеп буламы? Була. Фәрит абый өчен ярдәмгә курсларга килү чын мәгънәсендә үзе өчен моңарчы белмәгән дөньяны ачуга тиң булды. Аралашу кирәк, бер-берең белән. Ну бит ул үсеш бит инде ул. Кеше үсә, акыл ягыннан да, былай да теге аралашырга өйрәнәсең, психологик яктан да инде үзгәрәсең. Кешеләрдән курыкмый башлыйсың, әйме? Кешеләрдән курыкмыйсың инде, Пермь краеннан Валентина Шипулина күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен тернәкләндерү курсларына инде икенче тапкыр килә. Күзенең челтәр катлавы кисәк кенә шартлагач, аның өчен дөнья туктап калган кебек була. Чөнки лаеклы ялга чыккач, тормышка ашырласы бик күп планнары шәлперәмә килә. Ярдәмгә килгәч, җан яралары төзәлә төшә. Ярдәмгә килгәч, җан яралары төзәлә төшә. Ул үз-үзенең кадерен белә башлый. Мне здесь очень нравится. Я здесь отдыхаю, и самооценка моя повышается, что я вот не старушка, сидящая на лавке и плачущая о своих бедах там, а я развиваюсь здесь. И общение, и развитие, все это. Гомере буе мәктәптә математика укытучысы булып эшләгән Наилә апага
ярдәмчен мәгънәсендә канатлар куйган. Ул күңел тынычлыгына ирешкән. Миңа бөтенесе дә ярдәм итәргә тора. Мин кешенең уже тоны буенча, миңа эндәшү буенча, мин уже сизеп торам, что ул кеше миңа ярдәм итәргә теләп тора. Это же чувствуешь менә? Җанга рәхәт җиреңдә. Әй. Ниндидер тынычлык, ниндидер рәхәтлек инде менә. Әйтеп тәрәп булмый торган. Синең Оң белемен үскән сайын, аралашу нисі арткан сайын жайлырак була бит инде. Аралашу шаралары арткан сайын. Менә мин уже бу хәрефләрне беләм, булай укый беләм, русча укый беләм, татарча укый беләм. Әйбәт түгелмени? Бик әйбәт. Үзебезнең мине үстерү өчен, кешеләр белән аралашу өчен бик яхшы ниләр монда. Алда зур максат. Изге Коръәнне укырга өйрәнү. Күзләре бик начар күрүгә бик изгәләнсә дә, Наилә апа югалып калмаган. Ярдәмгә нәкъ менә гарәп хәрефләрен махсус компьютерлар ярдәмендә өйрәнер өчен максат куеп килгән. Монда килгәч миңа хәрефләр өйрәнү бик җиңел булды. Мин хәрефләрне таныйм хәзер, белеп бетердем. Икенче группа инвалидмын. Зрением бик алама, но мин компьютер аша, менә монитор аша бик әйбәт күрәм. Шуның өчен мин килергә теләдем дә инде. Коръән ничектер тынычландыра, нагытып. Ниндидер үзеңә бер җиңеллек сизәсең менә уже таңнагач тына Коръән укыган кешеләр. Ничектер менә үзеңнең бөтен эшләрең дә килеп чыккан кебек, оңай килеп чыккан кебек тоясың үзеңне. Шуның өчен минем укырга бик зур теләгем бар. Ярдәм фондының интернетләндерү үзәгенә курсларга килүче һәр кешенең үз максаты була. Кемдер Брайль язуында Коръән укырга, сүрәтләр ятларга, ислам дине нигезләрен, гарәп телен компьютерда эшләргә өйрәнергә, Брайль язуындагы әдәбият белән танышырга килә. Һәм һәр вакыт аларның һәр кайсының үз максатына ирешүен күреп таң каласың. Мин Ильяс хәзрәтнең классында булгач, мин дөрес итеп укый торган класска эләктем. Анда именно дөрес итеп укырга кирәк. Безгә кыенрак дөрес итеп уку, уже тешләрдә булмагач кыенрак инде. Но әйбәт укыта инде. Әйбәт укыта Ильяс хәзрәт, бик зур рәхмәт. Наилә апа белән бер сыйныфта гарәп хәрефләрен үзләштергән Рафаэль абый ярдәмдә яңа һөнәрләргә дә өйрәнгән. Компьютерда тоже әйбәт өйрәтәләр. Менә мин бер вакытта тотканым юк компьютерны. Менә мин монда ярдәмчесенә килгәч, беренче мәртәбә компьютер артына утырдым. Иншалла, өйрәнеп, кнопкаларны өйрәнеп барам инде. Аша белән, ява белән, печатып итә башладым менә бүген. История исламаны өйрәнәсе килде. Әйтләр дә шулай өйрәнеп бармында дип. Исламга сусап килдегез. Ай, шуңа өйрәнеп, мин Фәнис хәзрәтнең лекциясына бер атта калдырган юк. Шунда йөрим, даимас әйтеп. Атаган инде китләрегез бар иде килгәндә, алар тормышка аштымы менә сезне? Менә шул история ислам инде менә ул татар динен вообще таныштырылган. Менә килгән. Хәтта үзем мөселман булсам да. Потому что шундай семьяда үстем, мин возраст шундай булды. Мин член коммунистической партии булдым, комсомолец булдым, әйме. Безнең заман айсен. Потому что не кеше, руководитель булдым, агроном булдым, главный агроном колхоза булдым. Дин буенча артка калган айсен без. Безнең местос. Үзегез өчен нәрсә аштыгыз менә? Үзем исен хада мин пәгамбәрләрнең исемнәрен белмим, Аллаһның сураларын, Коранның аятларын, кайсын берсен таныштым. Лекциялар тыңлыйм. Интересно вот. Азнакай районы картлар йортыннан Анжела Серебрякова нәкъ менә Коръәннән сүрәләр ятларга алынды. Ну, миңа рәхәт килә, как бы жан, что ли, әйтергә, душа как бы это. Җан тынычлана. Ае, жан тынычлана, ае. Аның белән бергә килгән Фәрит абый да югалып калмады. Нокталы Брайль язулы изге Коръәнне укырга өйрәнде. Өйрәнү җиңел түгел. Әмма Хак Тәгаләнең сүзе булган Коръәнне укырга өйрәнер өчен Фәрит абый бик зур тырышлык куйды. Тырышам инде үзләштерергә. Тырышлыксыз бит булмый бер ничек тә. Нәрсәләрне беләсез инде?
Менә, төрле, беләм дип, менә алфавитны өйрәндем инде, ничек. Бүтән билгеләрне инде беләм, кайбер билгеләрне, менә хәзер өйрәнәбез инде, ничек аны, аның бит авазы да гарәпчә нитергә. Укыганда. Шуны өйрәнәбез инде, ничек дөрес укырга. Айе. Фәрит абый белән бер төркемдәге Альберт Мутахаров көчле рухлы егет. Глаукома авыру аны кояш нурларын күрүдән мәхрүм итсә дә, Коръәнне укырга өйрәнү өметен сүндерә алмаган. Ул ярдәмдәге һәр көнне мөмкин кадәр файдалы итеп уздырырга тырышты. Курслар тәмамланып, илләренә кайтып киткәндә, бер төркем шәкертләргә, шул исәптән Альбертка да күрмәүчеләр өчен Коръәннәр бүләк ителде. С потерей зрения я для себя посчитал, что читать Коран для меня уже стало недоступным, и мне необходимо было восполнить эту потребность. Күрмәүче шәкертләрнең белем алудагы максатчанлыгына һәм тырышлыгына курслар барган чорда ярдәмгә килеп чыккан Кукмара районы имамнары да шаккатты. Субханалла, менә инде безнең бик тетрәндергеч, инде бик гыйбрәтле, инде менә безләрнең ике күз күреп тагын алар шикелле гыйлем юлында без әле зәгыйфра икән. Менә алардан карап инде аларның тырышлыкларын күреп, төрле өлкәләрдән килгәннәр гыйлем алу өчен вакытларын вәлләмәр һәм инде хезмәткәрләргә шаккатык бик хезмәткәрләр алар өчен бөтен көчләрен куеп, бөтен тәҗрибәләрен биреп, гыйлем алу юлында аларга ярдәм итәләр. Левая нога вперед пошла, правая рука вперед тянется, по земле идет. Локал акционерлык җәмгыяте, юридик җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять. Татарстан Республикасы Икътисад министрлыгы субсидиясе һәм ярдәм фондының үз чыганаклары ярдәмендә уздырылган курсларның укыту тернәкләндерү программасы киң кырлы. Белем бирүдән тыш, ул психологлар, һәм медицина белгечләре, юрист ярдәме күрсәтүне, физик яктан тернәкләндерүне һәм мәдәни программаны күз алдында тота. Гел хәрефләр белән генә өйрәнеп утырып булмый бит инде. Кешегә ялда итәргә кирәк, икенче өлкәдә дә белемне арттырырга кирәк. Бөтенесе дә үзең өчен бит инде. Лекциялар шуның өчен куелган, шуның өчен билгеләнгән. Мин барырга тырышам, аларның берсендә калдырырга тырышмын. Аннан культуралы ял итү буенча театрларга алып баралар безне, музейларга, экскурсияларга алып баралар. Biz все-таки biz bilməyən, biz görməyən mənə muzeylərini görüm. Mənim Qazanda birinci tapqır bulum. Mənə bir qızıq olar bütünüsü də. Все-таки ol bizning күзнебізні arttıra. Bağımızını üstüre. Kişi arasında kırı işe de jaylaşa bizge. Kövrək bilgənsən. Әлгі де баяғы бізді татарша нелер yok. Міне театрлар yok andı біздің яқта. Bizde varsa urus жаңа bütün нәрсе. Yemeği yanalıq indi o, meysin. Рахмет. Bütün içinde uylağanlar zor ettirir rəhmət. Uyuşturucularga, bizning qarashlarga, bizning üçün tırışıcılarga zor rəhmət. Bir söz deyil başqa. Bizge bütünüsü de gerek. Şige bilü de gerek, beylev bilü de gerek, hatan kız için timbali, nersedir işleyi bilirge de gerek. Min ollaysam bilen işlegenim yok idi, uyda men koyganim da bilgenim de yok idi. Kişi işlegen işlerini qarab, aptırab yürüydir edim, yetim şu şulayda işlep bulayken. Оказывается, bulayken, bütünüsü de koldan keleyken. Gerek mi o sözlemler, seylerden işlep? Niye gerek? Mesela gerek. Ol vataraq meni tınışlandıra, men уже yana türlü iş bilem. Men ağırda işley bilem, men kişiye özümün işlerimni padaret ete alam sonundan. Özünün kul bilen işlegen evvel kadirlere bütün dolu. Magazinden alıp kutlarga qaraganda. Ярдәмдә интернетләнү курслары барган чорда берләштерә һәм күмәкләштерә торган вакыйгаларның берсе булып, йорт эшләренә өйрәтә торган дәрестә хатын-кыз шәкертләребезнең зур бәлеш салуы торгандыр. Бу бердән күрмәүчеләрнең һәм начар күрүчеләрнең ашарга пешерү күнекмәләрен ныгыту булса, икенчедән төрле милләт вәкилләренә
татар милли ашлары белән танышу өчен менә дигән мөмкинлек булды. Йорт эшләре һәм кул эшләре белән шөгыльләнгәндә башка мәшәкатьләр онытылып тора. Күңелгә матур уйлар гына килә. Шәкертләребезне күмәкләштерә торган чаралардан тагын берсе, ул да булса спорт чаралары. Ярдәмдә иртән дә, кичен дә спорт чаралары туктап тормады. Һәркем күңеленә хуш килгән спорт төрен сайлап алды. Давылау гимнастикасына йөрүчеләрдә бик күп файда күрде. Иртән көндә физзарядка эшлибез. Мин үзем бик физзарядканы яратам, физкультураны. Ярышлар үткәрдек. Теннис буенча мин 2нче урынны алдым. Кол көрәше буенча ярыш үткәрдек. Кол көрәше буенча да мин 2нче урынны алдым. Яшьләр белән көрәшеп. Авылда не бит, андый нәрсә юк. Иртән зарядка дип. Авылда иртән торам да мин зарядка нәрсә. Иге отын ташыйм, мишкә ягам, кар керим. Такого вот бергә җыелышып зарядка ясыйм, нимә юк бит андый. Иде. Авылда допустим. Физически эшлисең, то это другое как-то. Монда бердән нәрсә күмәкләштереп. Күз буенча без гимнастикага йөрибез. Бик әйбәт үткәрәләр, үз вакытында һәр вакытта да бер көндә пропускать итәргә тырышмыйбыз. Күнегүләр бик күп. Ирәндә эшлә. Үзебезнең сәламәтлек өчен бөтенесе дә. Безнең өчен тырышалар бөтенесе дә. Рәхмәт зур иттең. Файдасын күрәсезме? Әйе. Тынычланып каласың, теге күзгә рәхәт булып китә гимнастикадан соң. Ничектер җиңеләеп китә күзләр, күз кабаклары. Бик яхшы. Ярдәмдәге курсларның максаты күзләре зәгыйф булган кешеләрнең тормыш сыйфатын яхшырту. Белгәнебезчә, тормышта төрле хәлләр була. Бу нисбәттән ярдәмгә килгән күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен юрист киңәшләре бирелүдә алар өчен зур табыш булгандыр. Курслар вакытында бик күп шәкертләр белән сөйләшү вакытында аларның күбесенең гади генә нәрсәләрдә дә үз хокукларын белмәү ачыкланды. Законнарны менә белдем мин монда, әле белмим, юрист белән консультациягә йөрим мин, отдельный очраштык, дәресләр соң калып тоже. Житейские проблемы там, допустим, мин уйлам белмим, что чират катырга кирәк дип уйлыйм, бөтен киләсең поликлиникага, допустим, чират әлен дизен. Оказывается, можно это, шундый закон бар икән, что без очереди киргә була, качакта ашыккан чакта менә. Шундый вопрослар. Арта менә мин белмим, нотариуста, что пошлина түләргә кирәкме икән. Нотариуста уйлыйм, что пошлина кирәк дип белсәң, справка алсаң. Монда тоже юрист әйтте яңалык. Та икенче дәрестә бар, налоглар буенча льготы у нас есть вообще. Арта путевкалары алар өчен инвалидларга тоже бер ул законнарны белмим әле, монда аңлатты безгә. Санаторный курортный ишенә ничек барырга икән. Тоже андый проблема бар име икән, мин бер табылгам юк. Бер кайда. Шундый нәрсәләр ашкан кешеләргә реабилитация централга зур рәхмәт инде. Тем более это государственный түгел. Монда благотворительность белән авыр дәрәҗәләргә эшләргә түгелме? Марика ханымга анда Илдар хәзрәт. Рәхмәт инде. Хәзер ярдәмгә белем алырга һәм тернәкләнү утырга килгән күрмәүчеләргә тернәкләндерү үзәге бинасы буйлап йөрергә күпкә җайлашты. Үзәк бинасын капшап һәм укып карарга мөмкин булган тавышлы күрсәткечләр белән җиһазландырдылар. Компьютерный класс, 205 кабинет. Компьютерның сыйныфы 205 кабинет. Татарстан Республикасының Иктисад министрлыгы бүлеп биргән субсидияга күрсәткечләр генә түгел, капшап карап һәм укып була торган, шуның ярдәмендә бинаның үзеңә кирәк җиренә барып җитәргә мөмкинлек бирә торган махсус схемалар да эленде. Хәзер күрмәүчеләр үзләре белем ала торган кабинетларны, үзләре яши торган йокы бүлмәләрен, лифт һәм баскыч урнашкан урыннарны капшап һәм укып карарга мөмкин булган тавышлы күрсәткечләр буенча белә. Буларның барысы да күрмәүчеләрне һәм начар күрүчеләрне тернәкләндерү буенча йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез программасын тормышка ашыру барышында Ярдәм фондының тернәкләндерү бинасында уңайлы мөхит булдырырга ярдәм итә. Күрмәүчеләр тернәкләндерү бинасына тактиль тавышлы күрсәткечләр куелуны бик шатланып кабул итте. Уңай бәяләде.
Алай гына түгел, мондый күрсәткечләрнең күрмәүчеләр белән эшли торган барлык оешмаларда да булырга тиешлеген әйтте. Күрмәүчеләргә ни өчен кирәк? Менә иң беренче, менә шушы коробка бар монда, түгәрәк кенә. Ул әйтә, кайсы бүлмәдә без кайсы кабинетка килеп җиттек, кайсы бүлмәдә. Чөнки олар кем өчен кирәк? Бралишада менә точкалап укый белмәгән күрмәүчеләргә. Или тегеләй азрак күрә торгандакларга даган. Аны белмәсә, укый белмәсәләр, менә бу шушы точкага басарга кирәк, точкага. Вот ул әйтә. Комната 318. 318 бүлмә. Кем бралиша укый белә, минем шикелле. Менә монда язылган төрткеләп. Нинди бүлмә, нинди кабинет. Менә монда азрак слова видишь, тегеләйдәген белмәсә, азрак күрә торган булса, менә монда дагын язылган. Бик җайлы, уңайлы йөрүшен, адашмас өчен беренче көннәренә килгән кешеләргә бигрәк әйбәт ул. Менә шул белемнәрне куйсалар, шушы знакларны куелса, беркем бер кайда адашмый. Шушында барып җиткәченнән таба кай җиргә килеп җиткәнен. Вот. Бүтән бүлмәгә уже кирәксез җиргә керми, кирәксез кабинетка уже. Вот. Без килдек ярдәм мәчетенә, реабилитацион центрга. Монда бөтен нәрсә уңайлы. Например, даже һәр комнат янына килгәндә, менә шундый табло тора. Монда кул белә дә укып була. И былай да язган. И Компьютерный класс 205 кабинет. Компьютерлар сыйныфы 205 кабинет. Татарчада сөйли күрмәүче кешеләргә и русчада переводы белән әйтә. Что комнатларны бутамас өчен ясаган специально бүтән җирләрдә больницадыр, берәр нинди управлениеларда андай бер юк. Монда бөтен нәрсәсе сукырларга әйбер комнатларын табыр өчен, уку классларын табыр өчен бөтен нәрсәсе ясалган, шуның өчен инде сукырлар табып нетте. Укырга киләләрме, намазга баралармы, бөтен комнатлар кырыенда шундый таблолар куелган специально. Көзләре осал көргән адәмләргә, көзләре күрмәгән адәмләргә бу бек көмәк бирәде. Окып булмаса адәмләр келәде монда, шрифт Брайльды белмәйди, то есть окып булмайды. Туганнан алып көзләре күрмәгән олардың. Менә бу рельефный, плоскопечатный рельефный шрифтты олар аңламайды. Оларга единственный вариант. Кнопканы басып, тыңлап, білмеге не кабинет, не ерден, қалай. Любой адамға етілген зат бұл. Оқып болаған адамға, болмайған адамға. Тахир, сіздің мұндайны көргеніңіз бар еді ме башқа жерлерде? Мұндай зат мен көрмеген башқа жерлерде. Сіздің үшін яңалық мы бұл? Да, маға яңылық, мен бұлай зат мұнда көрдім. Башқа жерлерде бұндай зат, бұндай етілген зат мен көрмедім. Башқа жерлерде жоқ бұндай зат. Февраль ортасында Залесный бистәсіндегі Динамо спорт базасы жерлігінде Динамо спорт базасы жерлігінде Қозан шәһәренең Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәте тарафыннан оештырылган чираттагы ярышлар узды. Бу юлы шушы мөхтәсибәт мәчетләренә йөрүчеләр чаңгыда ярышты. 7 мәчеттән 20-дән артык кеше җыелды. Кайберәүләр гаиләләре белән дә килгән иде. Ярышта катнашучыларның иң яшенә 13, иң өлкәненә исә 70 яшь. Ярышлар тамамлану белән җиңүчеләр дә билгеле булды. Беренче урынга Залесный мәчетеннән иң яшь чаңгычы Айвар Мөхәммәтшин чыкты. Икенче һәм өченче урыннарны Рамазан мәчетеннән Закир Нуруллин һәм Залесный мәчетеннән Тәнзилә Сафиуллина бүлеште. Ярышта катнашучылар барысы да кызыксындыру бүләкләре белән бүләкләнде. Күркәм чара Залесный мәчетендә төшке аш белән тәмамланды. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен махсус әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда безне традицион имам сүз сәхифәсе көтә. Без сезнең белән саубуллашабыз һәм Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләребездән разый булсын дибез.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ауду биллахи минеш шейтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар. Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан Кәримдә һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның хадисләрендә хатын-кызларга карата бик күп аятлар һәм бик күп хадисләр калган. Пәйгамбәрбез алейхиссалату ва саллям хатын-кызны бик булган дәрәҗәгә чыгарды. Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан Кәримдә хатын-кызны ираат белән бергә бер дәрәҗәгә күтәрде, әйтте: "Һәр ираат һәм һәр хатын-кыз әгәр дә ки изгелек кылса, җәннәттә булалар", дип әйтте. Пәйгамбәрбез алейхиссалату ва саллям әйтте: "Иң изге кеше, иң яхшы кеше сезнең арада шулдыр ки, кайсысы үзенең хатын-кызларына хәерле һәм йомшак мөнәсәбәттә булучы", дип әйтте. Димәк, безгә мөселманнарга хатын-кызларыбызга карата, булсын ул безнең әниләребез, әбиләребез, апаларыбыз, безнең сеңләкәшләребез, безнең хатынларыбыз, кызларыбыз, аларга без йомшак, хәерле мөнәсәбәттә булырга тиешбез. Пәйгамбәрбез бер кашан да хатына авыр сүз әйтмәгән. Аның хатынлары күп булган, ләкин Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам һәр берсенә сабыр итеп, аларның ниндидер теләкләренә үзенең йомшаклыгы белән җавап биреп, Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам матур тормыш кырган. Һәм инде Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам бер кашан да хатынына зарар итмәгән, бер кашан да кычкырмаган, бакырмаган, һәм сугу турында аның бер кашан да ую һәм фикер дә булмаган. Бүгенге көндә кызганыч, кайбер мөселманнар үзләренең хатынларына карата бик күркәм мөнәсәбәттә булмыйлар шул. Күп очракта хәзрәт минем ирем мине рәнҗитә, минем ирем мине тәэмин итми, миңа акча бирми һәм башкасы безгә бик күп менә мондый шелтәләр килә иратларга карата. Һәм инде без ниләребезгә менә бу килгән хатын-кызларыбызны жәлләп, аларга инде бәләкәй киңәшләр биреп иләренә җибәрәбез. Һәм инде шундый теләк белдереп калабыз, хөрмәтле тамашачылар, иратларга карата. Менә бу март айларында гына түгел, инде гомумән бөтен тормышыбызда хатын-кызларыбызга йомшак мөнәсәбәттә булыйк, хатын-кызларыбызга хәерле сүзләр әйтик, хатын-кызларыбызны матур итеп тотыйк, һәм инде алар безгә иншалла шулай ук изгелек белән җавап бирерләр. Онытмаска кирәк, Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам әйткән: хатын-кызлар аягы астында, әниләр аягы астында җәннәт дип әйткән. Баракаллаху ли ва лана фил Кур'анил азим ва нафa'ana bil ayati wa zikril hakim. Astaghfiru li wa lakum wa li sa'iril jama'atil muslimin al hadirin ajma'in innahu huwal ghafurur rahim ajwadul karim as-sami'ul alim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.